Bizim Bataylık'a yılı bilmediler. Ondan artık yılı verdiler. Bize bir yıl da bulmadı. Рәфкат Сөнгатуллин Казанның Воровский урамындагы бу йортка яз көне күченгән. Әле монда кыш уздырганы юк, әмма борчыла башлаган инде. Шәһәрдә җылылыкны 10 көн элек бирсәләр дә батареялары һаман салкын. Фатирда ул урамдагы кебек киенеп йөрергә мәҗбүр. Gündüz şeyler kaynatkaç, aşlar pişirgeç yılı bula. İrte bile salkın. Bizim sayıktağına şulay salkın. İrtajda 4 kvartiydi. Üçüsünde var, bizdekinde yok. Здесь ледяные. Ну, никогда такого не было. Мария Автономова бу йортта 30 елдан артык яши. Беренче тапкыр шундый хәл башка елларда фатир тиз җылынайды ди. Әлегә калын юрганга төренеп йокларга туры килә. Шумит у батареях. Ну, думаю, все дали. Батареялардан ниндидер шаулаган тавыш килә. Жылы бирделәр ахыры дип килеп тотып карыйм, юк, сап салкын. Күршеләргә дә кереп карадым, аларда да салкын. Ну, пошла к соседям. Никого не дозвонилась, вот к этой соседке уже. У нее тоже нет тепла. Бу йортта 80 фатир бар, тик уртадагы подъездлардагы 10 фатирга гына җылылык килмәгән. Өйдә салкын булганга Мария Кибатованың баласы авырый башлаган. Мы обращались, уже звонили и в ЖЭУ. Они сказали позвонить на горячую линию «Открытая Казань». ЖЭУга шалтыраттык, алар кайнар линияга мөрәҗәгать итәргә кушты. Шунда гариза калдырдык. 4-5 эш көн эчендә хәл итәрбез диделәр. Бүген инде җылы булыр дигән идек, тик батареялар салкын. Но пока ничего нет. Бу йортка Мәскәү районының идарәче компаниясе хезмәт күрсәтә. Алар әйтүенчә, әлеге йортка җылылык 28 сентябрьдә үк бирелгән. Әмма монда яшәүчеләр моңарчы аларга мөрәҗәгать итмәй. Җылылык булмау турындагы гариза бу атнада 5 октябрьдә генә кабул ителгән. Бүген 7-се. Әмма инженерлар әле бу фатирларга килмәгән. Төннәрен салкын булуын исәпкә алсак, халыкның зар елавы аңлашыла. Проблема нам известна. В данном доме отопление полностью запущено. Есть Без бу проблеманы беләбез. Анда җылылык бирелгән. Кайбер турбаларда һава калган, аны чыгаргач җылылык булачак. Безгә барлыгы 5 гариза килде. Подрядчы оешма җитәкчелеге белән сөйләштек. Хәзер белгечләр эшли. Белгечләр әйтүенчә, җылылык бирелгәч тә системаны киләү 2 атнага якын дәвам итә. Әгәр турбалар салкын икән, Казанда 236-41-23 номер буенча кайнар линияга шалтыратырга яки ачык Казан порталына гариза калдырырга кирәк. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.